Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Үзем мин күрмәдем дә, белмәдем дә, килүче күренмәде. Халык сан алу компаниясе төгәлләнә. Платить налоги имущественные достаточно удобно через приложение налоги физического лица. Салымыңны түләдә тынычлыкла, вакыт аз калды. На сегодняшний день с начала 2021 года на территории Армянского района пресечено 561 факт управления транспортным в нетрезвом состоянии. Юлда йөрсәң сак бул, соңгы арада юлларда фаҗигаләр артты. Пандемия башланганнан бирле дөньяда 250,7 миллионнан артык кешенең COVID-19 вирусы йоктыруы ачыкланган. 5 миллионнан артык кеше коронавирус корбаны булган. Татарстанда тәүлек ичендә яңа коронавирус инфекциясе белән зарарлануның 250 очрагы ачыкланган. Әлеге инфекциядән 10 үлем очрагы расланган. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгы хәбәр итә. COVID-19 инфекциясе нәтиҗәләреннән пандемия вакытында республиканың 1099 кешесе вафат булган. Артта барып, коронавирусның 33397 очрагы ачыкланган. Коронавирустан саклану буенча Роспотребнадзорның барлык таләпләрен үтәүне тиешле органнар тикшереп торалар. Бигрәк тә җәмәгать урыннарында, транспортта, сәүдә объектларында шәхси саклану чараларын куллануны. Татарстанда битлек режимын үтәү буенча рейдлар бара. Бүтін Россия халык сан алуда катнашкан Татарстан халкының күбесе турыдан-туры сораштыру узган. Бу хакта Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Андыйларга исәпкә алучылар өйләренә килеп киткәннәр. Шул ук вакытта кешеләрнең күп өлеше стационар участокларда һәм күп функцияле үзәкләрдә исәпкә алынган. Татарстанда халык сан алу өчен махсус 58 нокта һәм 427 стационар участок ачылган. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Жан исәп алу 15 октябрьдә старт алды. Аңа чаклы ук белгечләрне алдан әзерләп, һәрберен кирәкле кием салым һәм махсус гаджетлар белән тәэмин иттеләр. Катлаулы булмаган сорауларга җавап алу өчен өйдән өйгә йөреп, белгечләр барлык мәгълүматларны бердәм реестрга тутыра барды. Бу юлы җан исәп бер ай дәвам итте. Бу 2010 ел белән чагыштырганда 3 тапкыр озаграк. Саналу мөмкин кадәр төгәл булсын өчен аны дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинет ашада үтә мөмкинлеге каралган иде. Ул халык исәбен алуда беренче тапкыр кулланылды. Шуңа өстәп Әлмәт районында халык килеп җавап бирсен өчен 61 стационар нокта булдырылды. Республика буенча халык санын алуны үткәрү өчен 1100 контролер, 7000нән артык исәп алучы һәм 58 инструктор эшли. Халык санын алуга беренче тапкыр 485 волонтер җәлеп ителгән. Волонтерларның катнашуы да мөһим яңалык. Ул элек булмаган. Алар студентлар 16 яшьтән алып, мәктәп укучылары һәм 55 яше тулмаган гражданнар. Алар күп функцияле үзәк участокларда эшли, халык санын алу турындагы гомуми сорауларга җавап бирәләр һәм интернет исәпкә алуда ярдәм кирәк булган кешеләргә консультация ясыйлар. Росстат дәүләт хезмәтләре порталында җан исәптә катнашу срогын 15 ноябрьгә кадәр озайттылар. Шулай итеп, бөтен Россия халык санын алу тәмамлау вакыты күчерелде. Аңа да инде санаулы көннәр генә калып бара. Ишетелмәде, миңа күренмәде. Сез Әлмәттә күптәннән яшисез? Күптәннән. 20-30 ел. Балалар менә бердәм дәүләт порталы аша шушындый сорауларга җавап биреп уза алдымы? Бер дә әйтә алмыйм балаларны. Үзем мин күрмәдем дә, белмәдем дә, килүче күренмәде. Бөтен Россия халык санын алуда илнең 133 миллион ярым кешесе катнашкан. Бу барлык халыкның 91,6% дигән сүз. Мәскәү һәм Мәскәү өлкәсе, Петербург, Ставрополь һәм Краснодар крайлары, Волгоград һәм Тула өлкәләре, Мордовия республикасы халык санын алуны төгәлләделәр диярлек. Чечня һәм Чукоткада халык санын алу тәмамланган. Башкортстан һәм Татарстанда лидерлар рәтендә. Росстат белгечләре дә дәүләт җитәкчелегендә җан исәп алуның мөһимлеген һәрдаим искәртеп тора. Аның нәтиҗәсе ил дәвамында кабул ителәчәк яңа социаль проектларның нигезе. Шуңа күрә кемнәр әле саналырга өлгермәгән сынатмагыз, сезнең бары 2 көн вакытыгыз калып бара. Рәдифә Нугманова, Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Фатир, бүлмә, йорт, җир участоклары һәм транспорт чаралары хуҗаларына милеккә җир һәм транспорт салымнарын түләү вакыты җитте. Физик затларга бу салымнарны милек турындагы мәгълүматлар нигезендә салым инспекциясе исәпли. Түләү суммалары федераль салым хезмәте җибәрә торган салым хәбәрнамәләрендә күрсәтелгән. Тулырак салымнар турында Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган республика киңәшмәсендә федераль салым хезмәте идарәсе башлыгы Марат Сафиуллин сөйләде.
Агымдагы елның 1 декабрына кадәр Татарстанда яшәүчеләрнең 2 миллионнан артыгы 3 төр салым түләргә тиеш. Бу транспорт, җир һәм милек салымнары. Быел салым кертемнәренең гомуми суммасы 8,1 миллиард сум дип бәяләнә. Бу хакта Татарстан Республикасы Хөкүмәте йортында узган Республика киңәшмәсендә Федераль салым хезмәте идарәсе башлыгы Марат Сафиуллин хәбәр итте. Мәгълүматлар буенча Татарстанлылардан 2,5 миллиард сум милек җыемнары кергән инде. Узган ел белән чагыштырганда милек түләүләренең гомуми суммасы 350 миллион сумга арткан дип билгеләп үтте Марат Сафиуллин. Үсеш торак милекчеләре һәм автомобиль хуҗалары санын арттыру хисабына барлыкка килде. Сегодня достаточно большое количество наших граждан пользуются достижениями цифровизации. Бүген безнең гражданнарның күп санлы цифрлаштыру казанышларыннан әнәк менә салым хезмәтләре сервисыннан файдалана. Октябрь башында шәхси кабинеттан файдаланучы 680 мең татарстанлы электрон рәвештә салым уведомлениеләрен алды. Республиканың калган халкы почта аша хәбәрнамәләр алды. Налогоплательщики получили уведомления по почте. Тик кайбер очракларда салым белдерүләре җибәрелми. Если, у налогоплательщика есть льготы по налогам, Әгәр салым түләүченең салымнар буенча ташламалары булса, түләү суммасы 100 сумнан кимрәк булса, шулай кешенең салым тотып калынган акчасы бар икән, ул тулысынча милек салымнарын каплый алган очракта салым түләү кәгазе килми. Әмма салым буенча артык түләү 2020 елга исәпләнгән суммадан күбрәк булырга тиеш. Уменьшать сумму начислений за 2020 год. Быел Татарстанда 1 миллионга якын кеше салым тотып калынган акчадан һәм милек салымы ташламаларыннан файдаланды. Федераль салым хезмәте коронавирус буенча килеп туган санитар-эпидемиологик хәл шартларында татарстанлылардан салымнарны дистанцион рәвештә түләүне сорыйлар. Платить налоги имущественные достаточно удобно через Моны физик затлар салымнары мобиль кушымтасы яки физик затлар өчен салым түләүченең шәхси кабинеты аша башкарырга мөмкин. Шулай ук бүген салымнарны үзебез өчен генә түгел, башка кеше өчен дә түләргә мөмкин булуына игътибар итәсем килә. Граждан республики, что сегодня можно платить налоги не только за себя, но и за другого человека. Әгәр дә салымнарны вакытында түләмәсәгез, сез бурычлы кешегә әвереләсез. Пени исәпләнә башлаячак. Бу очракта салым органы срогы чыккан салымны түләү турында таләп җибәрәчәк. Түләмәгән очракта салым органы судка мөрәҗәгать итәчәк. Мәҗбүри түләттерү һәм Россия Федерациясеннән читкә чыкканда каршылыкларны булдырмас өчен билгеләнгән срокта түләү башкарырга кирәк. Башка темаларга. 12 ноябрь иртәсендә Әлмәт-Мөслим автомобиль юлында куркыныч юл транспорт һәлакәте булган. 20 яшьлек ВАЗ автомобилен йөртүче Әлмәт-Мөслим автомобиль юлы буйлап Мөслимнән Әлмәт шәһәренә юл тоткан. Башлангыч мәгълүматлар буенча ул хәрәкәт өчен куркынычсыз тизлек сайламаган. Каршы хәрәкәт өчен билгеләнгән полосага чыккан һәм анда КАМАЗ автомобиле белән бәрелешкән. Авария нәтиҗәсендә җиңел машина йөртүчесе юл транспорт һәлакәте урынында вафат булган. Әлеге хәлакәт дәүләт автоинспекциясенең күңелсез статистикасын тутырды. Барлыгы агымдагы елның 10 аенда Әлмәт районы территориясендә 113 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Аларда 9 кеше шул исәптән 2 бала хәлак булган. 147 кеше шул исәптән 11 бала төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Чагыштыру өчен 2020 елның шул ук чорында 119 юл транспорты хәлакәте булган. 18 хәлак булган һәм 149 кеше җәрәхәтләнгән. Теманы Олия Бәйрәмалова дәвам итә. Дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча юл транспорт хәрәкәтләренең төп сәбәпләре транспорт чараларының машиналар йөрү өлешендә урнашу кагыйдәләрен бозу, юл йөрү чиратын үтәмәү, җәяүләр кичү кагыйдәләрен бозу, каршы як полосага чыгу. Шулай ук руль артына исерек хәлдә утыручылар да бар. На сегодняшний день с начала 2021 года Бүгенге көндә Әлмәт районы территориясендә 561 исерек килеш транспорт чарасы белән идарә итү очрагы кисәтелгән. Хәзерге вакытта алкоголь кулланып руль артына утырган кешеләр катнашында 12 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Аларда 2 кеше хәлак булган, ә 18 тән җәрәхәтләре алган. погибло и 18 получили телесные повреждения. Әмма иң күп зыян күрүчеләр җәяүлеләр. Мондый фаҗигада юл йөрү кагыйдәләре үтәмәгәндә килеп чыга ди белгечләр. Дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне һәм җәяүләрне бик игътибарлы һәм сак булырга, юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә чакыра. Отдел ГИБДД, отдел МВД России по Альметьевскому району в преддверии резкого изменения погодных условий призывает всех участников дорожного движения быть крайне внимательны на дорогах. Әлмәт районы буенча эшке эшләр министрлыгының юхиди бүлеге һава шартларының кискен үзгәрүе сәбәпле юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында юлларда игътибарлы булырга чакыра. Автомобильләрне кышкы сезонга хәзер үк әзерли башларга киңәш итәбез. Автомобильнең техник торышына игътибар итәргә, ут приборларын төзеклеген тикшерергә. Необходимо воздержаться от резких перестроений из ряда в ряд и совершения других маневров, не убедившись в их безопасности. Также не стоит забывать о необходимости соблюдения дистанции бокового интервала между транспортными средствами. В обязательном порядке в любое время дня и ночи нужно передвигаться на автомобиле с включенными внешними световыми приборами, а в непогоду обязательно использовать противотуманные фары.
Көзгө шыр җитү белән машина йөртүчеләргә генә түгел, җәяүләргә дә аеруча сак булырга кирәк. Якты көн кими, явым-төшем һәм томан шулай ук юлларда күренешне киметә. Дәүләт автоинспекциясе җәяүләргә киемдә яки сумкада яктылык кайтаргыч элементлары кулланырга тәкъдим итә. Моннан тыш, тротуардан гына хәрәкәт итәргә, юл йөрү өлешен җәяүләр кишүеннән генә чыгарга һәм алдан куркынычсызлыкка инанырга киңәш итә. Алия Байрамалова, Рафаэль Сафин, Илдар Гимаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Бу лагерьдә бик кызык. Безне яңа әйберләргә өйрәтәләр. Азнакайның Коенкай лагере экологик тәрбия юнәлешендә үз эшчәнлеген башлады. Вот эта неделя плодотворная, рабочая, мне удалось все-таки добраться до Татарстана. Грек-Рим көрәше буенча өлкән тренер Әлмәттә кунакта. Яхшылык җирдә ятмый, Әлмәт халкы иртәгә бәләкәй балага булыша ала. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Азнакайның Коенкай балалар сәламәтләндерү һәм ял лагере Татнефть компаниясенең социаль объектына кертелгән. Мәктәп укучыларының көзге каникуллар чорында биредә тәүге тапкыр экологик тәрбия юнәлешендә лагерь үз эшчәнлеген башлады. Көзге сменада балалар күңел ачу спорт уеннары белән бергә экологик юнәлештә үз проектларында якладылар. Тулырак алдагы материалда. Азнакайда яңа юнәлеш, экологик юнәлеш буенча балалар өчен ял лагере ачылды. Көз көне эшли торган мондый лагерь әле беренче тапкыр ачылды. Бер атна, ягъни 7 көн дәвам итә торган мондый лагерьга иң алдынгы актив төрле экологик проектларда, олимпиадаларда җиңү яулаган 200 укучы килде. Азнакайдан, авыллардан, Актүбә бистәсеннән, республиканың көньяк-көнчыгышында урнашкан башка шәһәрләрдән җыйналган балалар бергә дустату булып, аралашып, атна дәвамында эко-проект программасын эшкәрттеләр. Һәр төркемнең үз юнәлеше бар. Мәсәлән, су, җир, электр һәм башкалар. Безгә монда бик ошый, чөнки ял белән бергә төрле мастер-класслар, тренинглар үтәбез, проект әзерлибез, диделәр балалар. Бу лагерьдә бик кызык. Безне яңа әйберләргә өйрәтәләр. Без һәр көн проектлар уйлап чыгарабыз. Аларны яңадан киш белән яклыйбыз. Отрядлар каршында. Мин бик бәхетле. Әлеге гадәти булмаган юнәлештәге лагерь сменаларын оештыручы Татнефть гамәви җәмгыяте. Бу әле безнең беренче зур проектыбыз. Алга табан кышкы һәм язгы каникулларда тагын да яңа проектлар планда бар, диде Татнефть компаниясенең балалар лагерьлары программаларын эшләүче Анатолий Мерзляков. У нас помимо того, что мы разработали программу, у нас еще будут приезжать специалисты. Бездән башка белгечләр дә килеп, биредә цифрлы технология буенча төрле мастер-класслар үткәрәчәк. Шулай ук мәктәпләрдән биологик класс укытучылары бирегә килеп, үз лабораториялары хакында сөйләячәк, үсемлекләрне үрчетү хакында мәгълүмат бирәчәкләр. Балалар экологияның ни дәрәҗәдә мөһим икәнлегенә, табигатьне сакларга кирәклегенә тагын бер кат инаналар. Шулай ук калдыкларны эшкәртергә кирәклеген аңлыйлар. Балалар аша өлкәннәргә дә шуны җиткерү бурычы тора бүгенге көндә. Иң куанычлысы, балаларга монда бик ошый. И самое отрадное, что детям это нравится, им интересно. Для нас, как работников, это очень необычно, потому что световой день короткий. Бу смена безнең өчен дә бик яңа. Көн кыска, барысы да башкача. Балаларны 6 тапкыр ашатабыз. Азнакайдан, Лениногорскидан, Нижнекамскидан, Казаннан килгән балалар бар. Төрле экологик программаларда, проектларда җиңү яулаган балалар бик күп. Аларга бу смена бүләк булып тора. Балалар бер-берсенә тартылалар, дус тату аралашалар. Аларга бик күңелле. Авылдан килгән балалар да бик күп. Алар хезмәт яраталар. Саф, чиста татар телендә сөйләшәләр. Без дә алардан өйрәнәбез. Әти-әниләр шалтыратып, хәлләрне белешеп торалар. Атна ахырында һәр төркем үз проектын яклады. Әлеге смена балаларга файдалы да, кызыклы да булыр дип өметләндек. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу көннәрдә Әлмәттә Грек-Рим көрәше буенча Россия яшүсмерләр җыелма командасының өлкән тренеры Николай Монов булды. Ул 3 көн дәвамында Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә Грек-Рим көрәше буенча мастер-класслар уздырды, үзенең 40 еллык тәҗрибәсе һәм белемнәре белән уртаклашты. Россиянең атказанган тренеры һәм спорт мастеры Николай Монов белән Лейна Хәсәншин дә сөйләшеп кайтты. Мастер-класста Әлмәт көрәшчеләреннән тыш Яршалы, Түбән Кама, Бөгелмә, Лениногорсктан килүче спортчылар да катнаша.
иң мөһиме спортчының янып торучы күзләре. Осталык, әзерлек, патриотизм исә еллар дәвамында туплана, дип саный Николай Монов. Көрәшче сүзләренчә, балалар ихлас теләге белән шөгыльләнә һәм югары нәтиҗәләргә ирешергә омтыла икән. Димәк, тренер дөрес юлда. Вот эта неделя плодотворная, рабочая. Мне удалось все-таки добраться до Татарстана. Бу атнада мин Татарстанда эшлим, тренировкалар уздырам. Искиткеч балалар күзләре янып тора. Иң мөһиме бу туфракка менә шушы орлыкларны чәчү. Нәкъ талантлы балаларны үстерү өчен уңайлы шартлар тудыру. Алар шәхес буларак, спортчылар буларак үссен өчен. И семена, которые здесь есть, я имею в виду создать благоприятные условия для развития талантливых детей, для того, чтобы они реализовались как личности и как спортсмены. Үзе атказанган спорт мастеры грек-рим көрәше залына моңа кадәр 3 ел шөгыльләнгән дуслары белән килә. Ул вакытта Николай Моновка нибары 10 яшь була. Шул вакыттан бирле 40 ел вакыт узган. Ләкин Николай Алексеевич команда даими рәвештә өйрәнергә һәм яңа белемнәр алырга тырыша. Николай Монов спортчыларга файдалы булырга тырыша. Үз белемнәрен башкаларга бирә ала икән, димәк, бурычы үтәлгән ди ул. Шул рәвешле безнең көрәшчеләребез дә туган ягын һәм илен таныту өчен тырыша. Я уже в Татарстане не первый раз. У нас традиционно проводится отбор в статусе в Казани турнира Сахабудинова. Мин Татарстанда беренче тапкыр гына түгел. Традицион рәвештә Сахабудинов турниры Казанда уздырыла. Шунда тренерларны республиканың тренерлар штабын даими күрәм. Егетләрне дә җыеннарда, шул исәптән ярышларда күрәм. Приезд и более близкое знакомство, которое происходит на тренировках, где больше возможностей и пообщаться с детьми, в том числе и в тренировочном процессе. 3 көн дәвамында Николай Монов грек-рим көрәшендәге 40 еллык тәҗрибәсе һәм белемнәре белән көндез һәм кичләрен уртаклашты. Калабызның Туше Федерациясе президенты сүзләренчә, төп максат күбрәк балаларны спорт залларына җәлеп итү, малайларны үзара дус итеп үстерү. Какая проблема? Проблема интернета, знаете. Интернет проблемасы бар. Балаларыбыз телефоннарга шуңган һәм аралашулары туктый. Биредә алар аралашалар, танышалар, яңа дуслар табалар. Бу алга таба аларга дус булырга, Татарстанның гына түгел, илнең дә горур гражданнары булып яшәргә ярдәм итә. И жить, дружить и себя чувствовать полноценными гражданами не только Татарстана, но и Российской Федерации. Большая благодарность Федерации Туше Николаю Алексеевичу Богданчикову. Туше Федерациясы Николай Алексеевич Богданчиковка аның инициативасы буенча әлбәттә Олимпия резервы спорт мәктәбе инициативасы белән Николай Монов чакырылганга рәхмәт. Бу спортчыларыбызның Россия җыелма командасы тренерыннан осталыгны үзләштерергә һәм бәйләп бетергесез тәҗрибә алырга мөмкинлек. Неоценимый опыт получить для дальнейших успехов. Олимпия резервындагы спорт мәктәбе директоры Эдуард Гаджиев сүзләренчә, тренерлар Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә генә түгел, гомуми белем бирү мәктәпләрендә дә тренировкалар уздыра. Шуңадыр безнең грек-рим көрәшчеләре арасында илнең җыелма командасы составына керүчеләре дә бар. Мы имеем свою школу, школу борьбы и своих чемпионов. Безнең үз чемпионнарыбыз бар. Безнең халыкара аренада бөтен Россия республика күләмендә дә чемпионнарыбыз бар. Бик күп балалар йөри шөгыльләнә, Олимпия резервы мәктәбенә йөриләр. Безнең заллар Шевченко урам 62-нче йортта гына түгел. Наши залы расположены не только здесь, на Шевченко 62. Лина Хасаншина, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын 12 ноябрьдә Россия Саклык банкы хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Бу һөнәри бәйрәм 1998 елда гамәлгә куелган. Ә 12 ноябрь көне аның өчен очраклы гына сайланмаган. 1841 елның 11 ноябрендә император Николай I Россиядә саклык кассаларын булдыру турында указга кул куя. Бүген мөгаен Саклык банкы хезмәтләреннән файдаланмаган кеше табылмастыр. 180 ел эчендә Саклык банк оештыру структура ягыннан күп тапкыр үзгәргән, ләкин аның асылы универсальлек, банк хезмәтләренең киң спектры, операцияләр санын даими киңәйтү һәм яңа хезмәт күрсәтү форматларын кертү. Большой у нас, наверное, плюс то, что у нас очень сильное руководство. Безнең җитәкчелекнең банкның бик көчле хезмәткәрләре булуы зур плюс. Биредә эшләү өчен нык көчле нервларга, тимер нервларга ия булырга кирәк дияр иде. Бик азлар гына бу темпка түзәргә мөмкин. Әмма кем кала, чыннан да бик сыйфатлы, бик җаваплы хезмәткәрләргә әйләнә. Очень качественные сотрудники, очень ответственные сотрудники. Олия Салихова банкта 8 ел эшли. Аның сүзләренә караганда, эш процессы кирәкле хезмәтләрнең барлык төрләрен генә биреп калмыйча, үз клиентлары өчен уңайлылык тәэмин итү өчен дә оештырылган. Мне нравится помогать своим клиентам. Миңа үз клиентларыма ярдәм итү, аларның проблемаларын хәл итү, кредит, ипотека рәсмиләштерү бик ошый. Ипотеки.
Олия сөйләвенчә, коллективта яхшы психологик климат аркасында аның үзенең һөнәри потенциалын тормышка ашырасы килә. Үз һөнәри бәйрәмнәрендә Саклык банкы хезмәткәрләре арка мускуллары атрофиясе булган сабыйга ярдәм итәргә тели. Аңа 1 яшь тә 2 ай Ваня Котовка ярдәм йөзеннән макулатура җыю оештырылачак. Аннан җыелган акчалар баланың ярдәм фондына юнәләчәк. Җыясы сумма бик зур, 150 миллион. Һәм ул яңа елга кадәр җыелырга тиеш. Бүген 44 миллион сум акча җыелган. Һәр йортта төрле кагаз калдыклары рәвешендәге макулатура бар. Бүген өйдә тәртип урнаштырып, мохтаҗ сабыйга сәламәтләнүгә мөмкинлек бүләк итү өчен менә дигән сәбәп. Макулатура җыю 13 ноябрьдә Ленин урамы 122 адрес буенча урнашкан Сбербанк бүлегендә узачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.